Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hürmetli tomoshachilar, siz Huzur TV telekanalын карыйсыз. Biz башлыйбыз, хәерле сәгатьтә. Бүген студиябызда кунакта журналист, Идел журналының баш мөхәррире Радик Сабиров. Assalamu alaikum, Радик әфәнде. Ва алейкум ассалам, Рида. Радик әфәнде, әйтегез әле, менә сезнең тормыш шигәрегез Сабыр төбе сары алтын. Фамилиягыз да Сабыр сүзе белән бәйләнгән. Нәсел тамырларыгыз турында бераз сөйләгез әле. Шуннан да менә Сабыр дигәчтә искә төшеп китте инде. Ул турыдан-туры фамилияга барып бәйләнә һәм бәлки шуннан да киләдер дә. Әнием укытучы, әтием колхоз рәисе булган, нәкъ менә Сабыр була торган, сабырлык сырый торган һөнәрияләре менә әти белән әнидән килә торган шушы сабырлык сыйфатлары миндә чагылыш таба. Бүгенге көнгә кадәр әлбәттә бабам да безнең сугышта катнашкан, икенче бабам шулай ук әбием гомере буе мәктәптә укытканнар. Менә шундый теге зыялылык килгәндер инде ул электән үк. Мин моның белән горурланам. Кызганычка каршы менә нәсел шәҗәрәсе дигән төшенчә бар бит әле. Менә шушы шәҗәрәне һич кенә дә төзеп бетерә алмыйм әле дөресен әйткәндә. Ләкин әле барысы да алда, иншалла түзеп бетерерсез. Алла берсә. Димәк, сез инде үзегезне сабыр кеше дип саныйсыз. Мин сабыр кеше. Сабырлык кешегә нәрсә бирә ул? Тынычлык бирә. Күңел тынычлыгы беренче рәттә. Әлбәттә сабыр булырга мин үземне вакыт-вакыт мәҗбүр дә итәм. Чөнки тормыш шундый ыгы-зыгы бара. Динамикада, хәрәкәттә, әгәр дә инде берникадәр дәрәҗәдә тик тукталып калмасаң, сабыр була алмасаң, шушы ыгы-зыгыга кирип китеп, син үзең дә анда бөтерелеп кирип китәргә мөмкинсең. Сез бит әле җитәкче кеше. Булгач инде бигрәк тә кирәктер сабырлык, шулай бит. Бик кирәк. Эштә ярдәм итә инде бу сыйфатыгыз. Әлбәттә ярдәм итә. Журналистикада сабыр булу мәҗбүриме? Менә шушы эш белән бәйле бигрәк тә сабырлык сыйфаты сорый әлеге һөнәр. Җитәкчелек һөнәре әйе, ә менә гади журналистка гомумән Гади журналистка да шулай ук, чөнки шундый заманда яшибез, менә шуннан да хәрәкәт нык, хәрәкәт зур, вакыйгалар бик күп. Журналистлар бит инде ул вакыйгаларны яктыртырга тиеш, күрсәтергә тиеш, тамашачыга, укучыга, тыңлаучыга дигәндәй. Менә шундый вакытта сабыр була алмасаң, әле бит ул журналистика, мәсәлән, шул зур акчалар китерә торган һөнәр дә түгел. Мин һәр вакыт үземнең коллегаларга да әйтәм, үземнең кул астында эшләүче кешеләргә, кызларга, егетләргә әйдәгез, сабыр булыгыз, тынычланыгыз. Чөнки үзем сабыр булу белән бер рәттән мин әле таләпчән дә ниндидер максат куябыз икән алга, аны бар үтәргә кирәк. Кайберәүләр инде теге миннән булмый дигән фикерләрдә ишетелә. Һәм шул вакытта мин алар белән тынычландырырга тырышам, әлеге дә баягы шул сабырлыкка. Димәк, сез әле психологта. Психологта, әйе. Психолог буларга да туры килә. Әйе, сөйләшербез әле. Журналисттагы нинди сыйфатларга ия булырга тиеш? Бүгенге көндә беренче чиратта әлеге дә баягы сабырлык булу белән бергә хәрәкәтчән булырга тиеш. Хәрәкәтчән, чөнки өлгерергә кирәк. Икенче вакыйгалар бик күп. Безнең җитәкчелек белән бәйле дә, әдәбият дөньясында да, мәдәният дөньясында да һәм менә Сезгә якын булган спорт дөньясында да. Спортта бигрәк тә инде, әлбәттә, өлгер булырга тиеш, оператив булырга тиеш. Һәм мин һәр вакыт менә инде 4 ел буе Идел журналы белән җитәкчелек итәм. Һәр вакыт мин сорыйм замана технологияләреннән артта калмаска. Чөнки бүген инде журнал дигәндә ул, мәсәлән, айга бер тапкыр чыга торган журнал түгел, яки анда газеталар 2 атнага 2 тапкыр чыга торган газета түгел. Безнең сайтларыбыз бар, төркемнәребез бар. Аларның барысында алып барырга кирәк, ягъни укучылар белән элемтәдә булырга кирәк һәр вакыт. Һәр даим көн саен яңа китеп барасыз. Әлбәттә. Тормышыгызда сәләтле кешеләр еш очрыймы? Сәләтле кешеләр бик еш очрый. Менә мин сине үзеңдә шундыйларга кертәм. Рәхмәт. Сине студенчакта белә идем һәм гаиләгез белән сакланып карап торам, иптәшләрегез белән еш очрыйсыз. Андый сәләтле кешеләр тормышта да, бизнеста да, спортта да андый кешеләр бар. Һәм аларга карап үзеңдә үрнәк аласың, мотивация барбер туа, эшләргә стимул туа, тормышны барырга стимул туа.
Аллага шөкер, Демәк, яшәп йөрим. һәр сәләтле кеше сезнең тормышыгызга ниндидер йогынты Әлбәттә, ясый, әлбәттә, йогынтысын калдыра. Ул менә үземнең укытучы булып ташлagан идем. Студентлардан да үрнәк алам мин, әти-әниләрдән дә үрнәк алам мин, әби белән бабайдан да үрнәк алырга мөмкин мин. Һәрбер кеше үзенчәлекле бу тормышта, һәрбер кешенең ниндидер сәләте бар һәм әлбәттә аның яхшы ягын күреп, үрнәген алырга кирәк дип саныйм. Демәк, сез һәрвакыт өйрәнүдә, хәрәкәттә, камилләшүдә. Бәлки, Яхшы. Сез социаль челтәрегездә берәр кеше турында язсагыз, я берәр вакыйга турында язсагыз, бары тик аның уңай якларын гына язырга тырышасыз. Бу нәрсә белән бәйле? Бу чыннан да кешеләрдә тормышта бары тик яхшылык кына күрү белән бәйле. менә алдагы сорауга җавапның дәвамы да бәлки шулдыр инде. Мин анда еш кына, мәсәлән, көрәшчеләрне куям. Республика күләмендә, Россия күләмендә, дөнья күләмендә танылган, мәсәлән, көрәшчеләр белән уртак фотоларны анда яки аларның туган көннәре белән котлап, беренчедән аларны мактыйсың, аларга үзләренә дә әйбәт, яхшы тәэсир калдырадыр дип уйлыйм, үзләре дә горурланалар. Аннан соң әле әти-әниләр яза башлыйлар, ярый әле Радиксин бар, менә безнең көрәшчеләребезне, улларыбызны күрсәтеп барырга дип. Кешедән мин яхшы ягын эзләргә тырышасың, начарын мин начарлыкны кабул итмим нигәдер тормышта. Әйбәт. Спорт ул, Ул минем өчен яшәү рәвеше. әгәр дин булмаса, Иман булмас иде. укытучы буларак сез Сабыр, дус. Хөрмәтле тамашачылар, хәерле сәгатьтә тапшыруында кунакта бүген журналист Радик Сабиров. Радик әфәнде, сез әйтеп үткәнебезчә, спорт өлкәсен яктыртучы журналист, шулай бит җәмгыять тормышының бу ягын яктырту нәрсә белән аерыла әйтегез әле башка өлкәләрдән? Бу катлаулырак сорау, чөнки аерыла дип әйтмәс идем инде, башка өлкәләрне дә яктыртып барган кебек, аны спортта да яктыртасың. Ләкин үзенең үзенчәлекләре бар. Чөнки спортта, мәсәлән, кайберәүләр яктырталар. Мин кичкенәдән спорт газеталары укып үскән кеше буларак, мәсәлән, советский спортны укыйдым, мин анда ул вакытта әле интернет вакыты юк. Әлбәттә, репортаж характерында. Мәсәлән, футбол матчы башланды, тупны тегенәргә бирде, монарга бирде дә башы белән капкага кертте. Бер караганда теге бүгенге көн күзлегеннән караганда ул бөтенләй кызык түгел, ләкин ул вакытта кызык иде, чөнки визуаль рәвештә шуны күз алдына китерәсең. Аның үзенең катлаулыклары бар. Татар спорт журналистикасында катлаулыгы бар терминнар, төшенчәләр белән. Аны күп кенә журналистлар, безнең бигрәк тә башлап килүче журналистлар аңламыйлар ул якларын. Алар русча терминнар белән бирүләрен дәвам итәләр. Мәсәлән, пенальти типте, анда штрафной типте дип, штраф тибе мөмкинлеге алды дип әйтергә була. Мәсәлән, пенальтины 11 метрдан туп тибеп кертү дип атарга була. Минем үземнең терминология. Ничә сүз кулланырга кирәк? 11 метрдан туп. Аның бер нәрсәсе юк. Аның мин үземә күрә бер спорт терминнары сүзлегендә булдырдым. Мин үземнең бар. Хәтта бастырып чыгару турында да хыялланам да, ләкин кирәкме юкмы икән дә белмим. Мәсәлән, шул ук капка перекладинасы дип язалар инде. Но перекладин дип язмас, менә тотта капка, анда аратасы дип язанда капка, баканның баганасы дип яз. Менә шундый терминнар белән эшләүдә катлаулыклары бар. Аннан соң безнең республикада спорт бит инде ул төп өлкәләрнең берсе. Ягъни бездә көн сайын вакыйга, баскетболда, волейболда, футболда, хоккейда бер көнне булырга мөмкин. Һәм спорт журналистының төп үзенчәлеге менә шушы вакыйгалардан артта калмау, барысында да өлгерергә дә кирәк бит әле аның. Менә кайбер спорт төрләрендә безнең тамашачылар аз диләр, аны әлбәттә шушы спорт төрләренең күплеге белән дә аңлатырга буладыр. Мин дә вакыт тәнкыйть материалларында язам, мәсәлән, нигә безгә баскетбол бер караганда. Чөнки татар ул баскетбол уйнамаган. Безнең танылган баскетболчыларны
искә төшерү дә мөмкин түгел. Безнең менә Униксның командасына да карасак, анда безнең читтән килгән спортчылар гына. Рәхәтләнеп волейбол уйныйга идегез. Волейболны авылда уйныйлар. Барыбыз да уйнабыз тик. Рәхәтләнеп бу спорт төре безнеке. Футбол инде әлбәттә ул бер сүзсез, ул беренче чираттагы спорт төре булырга тиеш. Хоккейда барыбыз да уйнадык, елгалар, күлләр туңгач, хоккей уйнадык. Бу спорт төрендә яратмыйча мөмкин түгел. Һәм инде әлбәттә шулар арасында аерылып тора ул милли көрәш. Менә милли көрәш буенча безнең шулай ук вакыйгалар бик күп, яңалыклар көн сайын мин көрәш буенча яңалык язарга тырышам. Минем үземнең WhatsApp'та да төркемнәрем бар, икесе дә тулган инде. ВКонтактеда да, Инстаграмда да без аларны һәр вакыт яктыртып барырга тырышабыз. Һәм моны аңлыйм инде мин беренче чиратта теге үзебезнең спорт төрендә пропагандаларга кирәк дип. Ни өчен бөтен спорт төре арасыннан бер баскетболны гына кире кактыгызсың әле сез? Баскетболны гына. Хәзерге көндә балалар кичкенәдән баскетбол уйный. Безнеке түгел дисәк тә. Кичкенәдән уйныйлар. Уйнамаган кичкенә вакытта. Юк, мин аны бик ярата идем. Мин үзем дә. Ләкин аның менә мин студент булган чакта да тубы зур. Ул туп белән әгәр дә синең башыңа килеп бәрелсә, җитмәсә балаларның, ул шунда ук аңын югалтып та егылырга мөмкин. Тубы авыр, үзе зур. Әлбәттә шөгыльләнергә мөмкинлекләр бар балалар, ләкин безнең теге профессиональ дәрәҗәдә бәлки аны бик үстерергә, басым ясарга кирәкмидер. Ул бит һәм куркынычсызлык ягы да сезне бер шей. Куркынычсызлык ягы да һәм өстенлек бирсәң, ул бит әле өстәмә финанс чыгымнары дигән сүздә. Синеке, минеке, башкаларның акчасы дигән сүзләр ул. Салымы дигән сүз. Ә инде теге сүзлеккә килгәндә, спорт терминнары буенча сез аны бастырып чыгарыгыз, ул бик күп кешегә файдалы булачак. Хәзер бүгенге көндә Татарстан телевидениесе менә хоккейларны да бит татарча сөйли башлады, татарча күрсәтә. Менә шул татарча сөйләүче егет кызларыбызга да бик файдалы булыр иде ул. Егетләргә мин һәрвакыт үземнең киңәшләремне бирәм, чөнки ул хоккей матчларын караганда кай вакыт үзем дә килеп куям, нигә андый сүз кулланасыз инде дип. Рәхмәт, киңәшегезне истә тотарбыз. Алла бирсә. Көрәш сезнең яраткан спорт төре буларак әйтегез әле. Ул сезнең өчен нәрсә ул көрәш? Ул сәнгатьме, ул көрәшчеләрнең үз-үзләрен күрсәтү мөмкинлегеме? Нәрсә ул? Әллә көч сынашумы? Көрәш ул беренче чиратта безнең үзебезнең татарның, мөселманның милли спорт төре. Иң беренче чиратта. Һәм без ничек кенә хоккейны, футболны, волейболны, баскетболны яратсак та, без милли көрәшсез аны яши алмыйбыз. Һәм аны күрсәтергә дә тиешбез. Менә милли көрәш ул минем өчен яшәү рәвеше шулай ук. Менә минем кулымда көрәш символикасы белән, татарча көрәш символикасы белән сәгать. Бу безнең көрәш федерациясе бүләк иткән иде. Аллага шөкер дип әйтәм, бездә көрәш булды, бар һәм булачак. Нигә шулай дип әйтәм, һәм һәр вакыт әйтеп торам, көрәш булмаса, магай татар үздә булмас иде. Яки татар булмаса, татар булганда көрәш булачак. Менә күптән түгел генә безнең Салават Фаткуддинов әйтте. Татарның аны мактанырлык ризыгы, чәкчәге бәлеше бар, җырмыңы һәм көрәше спорты. Мин аның белән абсолют рәвештә килешәм. Менә шул ноктадан караганда да көрәш безнең өчен иң әһәмиятле спорт төрләре. Ләкин куркынычсызлык ягыннан караганда ул да шулай ук травмалы спорт бит. Менә травмасыз спорт төре юк безнең. Хәтта шахмат уйнаганда да травмалар була. Моны мин расладым. Күп тапкырлар, күп материаллар укыдым. Шахматның куркыныч спорт төре булуын расладым. Шахмат уйнаган вакытта менә бик күп очраклар булган, кеше уйлый, басымы күтәрелә, аңын югалта. Бик күп очраклар булган шундый дөнья шахматы тарихында. Әлбәттә, безнең кайсы гына спорт төрен алып карасаң да, ул җәрәхәт алырга мөмкин инде. Менә шахматны китердем. Шахмат бер кайчан да өстәл артында утырып торганда бернинди контакт та юк, ни дә юк. Җәрәхәт булмас. Басымы күтәрелеп. Әлбәттә. Кешегә начар булырга мөмкин. Сәламәт тормыш алып бару өчен спорт белән генә шөгыльләнү җитәме, Разик абый? Юк. Гомумән дә җитми. Спорт белән сәламәт тормыш алып бару өчен беренче чиратта синең ішкі дөньяң сәламәт булырга тиеш. Ішкі дөньяң.
Бар шундый кешеләр, мәсәлән, алар бик сирәк. Мин гомумән алганда спортны теге чиста күңелле, әйбәт кешеләр шөгыльләнәдер дип уйлыйм спорт белән. Бар шундый кешеләр, менә танышлар арасында да алар тренировкага барып кайталар. Ләкин спорт залыннан чыгуга ук, әлбәттә, кайберәүләр бар анда теге тәмәкесендә тарта, спиртында куллана дигәндәй, андыйларны бөтенләй кабул итмим. Бу инде спорт һәм сәламәтлек бөтенләй дә яраша алмыйм бу очракта. Ләкин менә беренче чиратта күңел чисталыгы булырга тиеш дип саныйм. Әгәр дә синең күңелең чиста икән, син сәламәт дигән сүз. Дип саныйм, бу минем фикер белән килешә. Күрәсең, акыллы булырга да кирәктер, чөнки Артем, минем тормыш иптәшем Артем Сири, ул да кичкенә вакытта көрәш түгәрәгенә йөргән. Көрәш буенча тренер, өчле алсаң, дәрескә кертми торган булган. Син өчле аласың икән, син начар укыйсың икән, син көрәш алмыйсың, көрәшкә йөрмә, мин сине кертмим дип җибәрә торган. Риза бу фикер белән килешәм, чөнки бу методны тәрбияләү алымында, спорт тәрбиядә дигән сүз һич шиксез килешәм. Безнең күп кенә спорт төрләрендә тренерлар, алар педагоглар һәм остазлар, алар юкка гына наставник, ягъни остаз дип әйтмиләр бит тренерны. Ул тормышта теге син әйдә моны күтәреп ал да җиңү яулада да шуның белән бетте түгел. Алан тәрбияли, кичкенәдән бигрәк тә йөргән балалар. Ул көрәштә дә күзәтәбез biz аның менә Зиннатулла Хәйдәрович Биләлдинның да, Корбан Бердыевның да, мәсәлән, футболда Рубинның академиясына барып, ул интернатына барып, дәресләрдә үзе карап тора. Бу бала ничегрәк укый, ничегрәк, ягъни аларны нәкъ менә тик уйларга да өйрәтә дигәндәй тәрбия беренчел планнарга чыга шуннан да килешәм. Рәхмәт, Радик абый. Без даими сәхифәбезгә күчик, аннан соң дәвам итәрбез. Бүген без сәхифәбездә мизанның ни икәнен төшенербез. Мизан сүзе гарәп теленнән үлчәү дип тәрҗемә ителә. Исламда мизан кыямәт көнендә кешеләрнең гамәлләрен үлчи торган үлчәүне аңлата. Мизан бары тик иманлы кешеләрнең генә гамәлләрен үлчәячәк. Ягъни кафирләрнең кылган яхшылыклары бернинди әҗер-савапка ия була алмый. Чөнки алар Аллаһы ризалыгы өчен эшләнгән гамәлләр түгел. Мизанда кешенең иманы, укылган намазлары һәм башка гамәлләре үлчәнер. Кыямәт көнендә без гаделлек бизмәне кырып куячакбыз. Ул көнне инде һич бер кемгә нинди дә булса гаделсезлек кылынмас. Кылган эшләрегезнең гәршиш бөртеге кадәрлесен дә дөрес бизмәнгә салырбыз. Исәп-хисап итеп, җәза бирер өчен мин үзем дә җитәрмен. Пәйгамбәрләр сүрәсе 47-нче аят. Хөрмәтле тамашачылар, сез хәерле сәгатьтә тапшыруын карыйсыз. Бүген студияда кунакта Идел журналының баш мөхәррире Радик Сабиров. Радик әфәнде, сез әйтеп үттегез инде, укыта идем дип, сагынасызмы ул эшегезне? Сагыну хисе бар. Шуннан да бу эшне ярата идем. Укытуына түгел, гомумән фән дөньясында кайнауны да ярата идем, үз итә идем. Ләкин ниндидер сәбәпләр нәтиҗәсендә яратуны читкә этәрдем, ләкин сагынам. Ул сәбәпләр сер булып калырга тиешме? Сер булып калсын. Аңлашылды. Белгәннәр белә. Студентлар белән эшләү сезгә нәрсә бирә иде? Алар бит инде бала чактан узганнар, ләкин әле шәхес буларак күпмедер дәрәҗәдә җитлеге бетмәгән кешеләр. Иң кыены нәрсә иде студентлар белән эшләткәндә? Ярар, башыннан ук башлыйм инде алайса. Беренче дәрескә кергән көн истә һаманда. Мин аспирант һәм мин докторга кердем 4нче курска. Ә ул 4нче курслар белән әле мин кичә генә аралашып йөридем, бергә сәхнәдә уйный идек, бергә футбол уйный идек. Һәм менә шунда иң кыены булды бераз гына теге дистанция сакларга өйрәнү булды. Ләкин ул этапны матур гына уздык, әйбәт кенә уздык.
ул беренче студентларым. Шулай ук менә бүгенге көндә аларны кайсыңны алып карасаң да республика күләмендә танылган кешеләр, аларны күбесе беләләр. Әйбәт, шунысы белән дә горурланасың. Укытучының төп ләззәт ала торган моменты әнә шушы синең студентларның тормышта югалып калмавы. Ул шулай ук бик әйбәт әйбер, сагынып искә ала торган әйбер һәм мактана торган, горурлана торган нәрсә. Аннан соң менә әйттегез, кичә бала булган килеп керәләр дип. Иң авыры булды читтән тыш укучы студентлар белән. Аларның күпчелеген балалар дип әйтеп булмый. Менә сезнең төркемнәрдә дә бар иде бит инде. 40-50 яшьлек апалар да бар иде. Менә алар белән дә эшләү бер кыенлык тудыра иде. Инде гомумән алганда, насың 1-2 ел укытгач, шулай билгеле бер коллега кердең, эзгә кердең һәм әйбәт, нормально. Авырлыклар күрмәдем мин. Дәрескә әзерләнгәндә дә Кырыс укытучы идегез. мин кырыс укытучы түгел икәнен барса беләләр. Һәм моннан файдаланды дип әйтмим, ләкин мин бер кайчан да икелек куеп калдырмадым, мәсәлән. Имтиханга миңа киләләр иде. 5-6 тапкыр килергә дә мөмкин иде. Ләкин мин аларга куймыйча калдырмадым. Һәм менә шушы 4-5 тапкыр йөрткәннән соң да куймасагыз. 4-5 тапкыр килгән элекеге студентлар еш кына рәхмәт әйтеп язалар. Инстаграмда да, ВКонтактеда да, мәсәлән, анда шул сорау бирәм икән, ул сорауга җавап бирмиләр. Әгәр дә 2 билеттагы 2 сорауның икесенә дә җавап бирмәй икән, мен аны обязательно калдырам. Һәм икенче дәрестә шул билетны түгел, яңадан билет алалар. Әгәр берсенә җавап бирмәй икән инде, әле уйларга мөмкин, шул билетны өйрәнергә мөмкин. Әгәр инде шул вакытта да ул эшкә салкын караган икән, өйрәнмәгән икән, тагын китәрдәсең инде. Аңлашылды. Ләкин менә рәхмәт әйтүчеләр дә бар. Шуннан да Хасан Туфанның туган көне уңайыннан инде бер пост куйган идем Инстаграмга. Шунда берәү язды: Радик абый, Хасан Туфан буенча сорауга мин 4 тапкыр килдем имтиханга. Ниһаять мин аны аңлый башладым. 4-нчесендә генә мин җаваплы карадым дип әйткән иде. Менә бит җаваплыкка өйрәнгәч, шуннан дәрес алгач, әйбәт. Җаваплы булмасаң, бу тормышта ул бит инде менә мин балаларга да әйтеп киләм, ул мәктәптә дә җаваплы булмасаң, кичкенәдән үк җаваплы булу кирәк ул. Ул тумыштан киләме соң җаваплылык сыйфаты? Әллә аны тәрбияләргә мөмкинме? Тәрбияләргә мөмкин. Әти-әнидән киләме ул? Әти-әнидән килә. Демәк, без әти-әниләр балаларны җаваплылыкка өйрәтергә тиешбез. Әлбәттә, күпмедер дәрәҗәдә син барыбер. Күпмедер дәрәҗә түгел, күпчелек дәрәҗәдә өйрәтергә тиеш. Сез инде студентларны 4-5 тапкыр, 6 тапкыр йөртеп кызык иткәнсез. Алар сезне кызык иткәннәре булдымы? Ниндидер мәзәк хәлдә калдырганнары? Мәзәк хәлдә калдырганнары алай килгәннәрен күрмәдем. Ләкин бер хәзер искә төште. Мәзәк дигәннән мәзәк тә түгелдер инде ул. Үзем өчен ул вакытта аяныч та иде. Әйтәм бит, студентлар белән шактый җылы аралаша идек. Безнең бит әле мин ул вакытта әле декан урынбасары идем, социаль мәсьәләләр буенча, шул мәдәни чараларда, спорт ярышларында һәм билгеле бер актив була бит инде. Без һәрвакыт бергә, алар белән дустана мөнәсәбәттә, мин бая әйттем. Укытучы ул беренче рәттә дус дип һәм мин студентларга да шулай карый идем. Һәм шулай бер аралашкан, утырган вакытта документлар нәрсәдер өстәлгә куелган булган. Бер студентка исеме танылган инде бүгенге көндә. Республика күләмендә җитәкчеләр арасында йөри торган бер студентка праваны алган. Мин ул көнне кайтып киттем кич белән. Күпергә, Кама Чулан күперенә барып җиттем. Һәм шунда карыйм, минем правам юк. Менә шул кызык иткән иде. Шаян кыз булып чыккан. Ләкин рәхмәт иптәш малайына әйтеп, күпергә китереп бирделәр. Ну, нигә алай шаярган? Ул шаярды, ул онытканмы, белмим мин аны, әйтә алмыйм. Шаярга гашык булып йөргән инде ул. Шаярга уйламандыр. Шопырткына укытучысына гашык булып йөргән. Сез сизмәгәнсез генә. Гашык булучылар күп булды инде. Әйбәт, ярар. Бу темага кирип тормабыз мөгаен. Әйдәгез без сәхифәгә күчик.
Балалар тәүфиклы булсын өчен үрнәк булу кирәк. Instagram сезгә ни өчен кирәк? Эш өчен. Догасыз булган тормыш. Имансыз тормыш. Хызур ТВ каналын караучы тамашачыларыбыз. Эфирда хәерле сәгатьтә тапшыруы бара. Бүген бездә кунакта Радик Сабиров. Радик абый, сез яшьләр өчен чыгып килүче журналының баш мөхәррире. Әйтегез әле, яшьләр артыннан өлгереп буламы? Яшьләр артыннан өлгереп була. Мин Чөнки мин әле үземдә яшь дигез. Мин үземдә яшь һәм күп кенә очракта мин хәтта яшьләрдән үзем дә кай вакыт алда барам. Алда барам, менә безгә киләләр бик күп практик узучы яшьләр, яшь журналистлар. Ну, нәрсә дип әйтим инде. Бар шундый студентлар, алар шул ук Instagram'дыр, анда ВКонтактедер теркәлгән, ләкин аның мәгънәсен дә күрмиләр, ни өчен алып барганнарын да күрмиләр, теге мәгънәсез генә алып баралар, мәсәлән, өйрәтәсең аларны. Шундый хәзер замана китте, яшьләр яза белми башлады. Яшермим, чөнки кулга каләм тотып язу белән булай иттереп язу арасында зур аерма бар. Әле булай иттереп язу бер әйбер, мин компьютерның күз алдында тотам. Хәзер күп кенә, мәсәлән, журналистлар безгә телефоннан булай иттереп яза башладылар. Әлбәттә инде язу культурасы юк. Грамоталык анда ничек кенә теләсәң дә синең хатаң китә. Мин аны яңадан җибәрәм анарга. Күрдеңме хатаңны? Күрдем, радиовый күрдем. Тагын җибәрә, тагын шулай иттергән. Мин хәзер әйдә чыгар бу кагазны һәм яңадан яз шуны компьютерда яңа баштан. Яз битә, бөтенләй башка текст килә. Шундый өйрәтү алымнарында өлгерәсең инде әлбәттә. Алда да барам. Журнал укучысын сез нинди итеп күз алдыгызга китерәсез һәм ничек итеп тәрбияләргә тырышасыз? Журналга килгәннән бирле дә мин үзем өчен максат куйдым, нәкъ менә укучыны тәрбияләү дигән бурычны куйдык. Укучыны тәрбияләү ничек булырга мөмкин? Шул ук әдәби әсәрләр аша. Идел журналы ул аның төп өлеше әдәбият алып тора, әдәби әсәрләр, шигърият һәм проза. Икенчедән, шунда ук мин редколлегиягә керттем дини әһелләребезне. Диния нәзарәтеннән керткән идек ул вакытта редколлегиягә. Илләр Баязитов. Аннан соң менә бу соңгы арада берникадәр дәрәҗәдә азайды кебек дини язмалар һәм мин махсус рәвештә диния нәзарәтенең матбугат сәргатибенә чыгып, матбугат хезмәтенә чыгып, алар үзләре шушы рубриканы алып бара башладылар сәхифәне. Ягъни тәрбияви характерда барбер булырга тиеш. Һәм безнең укучыларыбыз да ничек күз алдыйсыз дигәндә, әнә шундый тәрбияле татар яшьләре булсын иде. Чөнки пычраклылык былай да күп. Мин аны сизәм, әдәби әсәрләргә дә керә башлады безнең пычраклылык. Инде танылган классикларыбыз дәрәҗәсендәге язучы прозаикларның, шагыйрьләрнең әсәрләренә дә керә башлады. Менә шушы ризасызлык тормыштан мәсәлән, анда аларның да бит инде үзләренең авырулары бар дигәндәй, авырткан җирләре бар дигәндәй, анда гонорар, аз хезмәт, хакас, язучы хезмәте бәяләнми. Һәм алар барыбер күпмедер дәрәҗәдә әсәрдә чагылыш таба. Ягъни пычраклылык килеп керә башлый. Мин менә шундый җирләрне кыскартырга тырышам. Аннан соң инде шәхескә яла, ягу, язучы аны китереп бирә, Эзоп телендә генә күрсәтергә тели, ләкин мин шушы вакыйгалар тирәсендә, әдәбият язучылар тирәсендә йөргән кеше буларак аңлыйм, кемгә төрттергәнен, кемне пычратырга теләвен, андыйлардан арынырга туры килә. Ягъни Димәк, әдәбият ул ничек дип әйтим, идеаль тормышны күрсәтергә тиешме? Беренче зарлану, идеаль түгел, просто тормышның, мәсәлән, ямьсез ягындан да матурлык табарга мөмкин бит. Мөмкин. Менә безгә тәнкыйди материал китерделәр. Күптән түгел, бөтен татар яшьләрен бетереп атканнар. Ягъни хөкүмәт акча бирә, безнең кайбер яшьләр, макталган яшьләр, аларны дөрес иттереп тута белми ул акчаны. Һәм шундый пычрак нәтиҗәләре бар аның дип язарга тырыша инде автор. Авторга әйтәм, шундый, шулай исемне әйтмим.
менә шушы акча биргәннәр, яшьләр шөгыльләнәләр. Менә шуның теге матур ягында табып кара әле, шул ягында күрсәтеп кара әле. Алайса бер яклы гына була. Беләм, ул автор үпкәләгән, я анарга үзенә тимәгән ул акча, яки аның эчке дөньясы шундый. Ул гел начарлыклы гына эзли. Тагын бер мисал китерә алам, мәсәлән, бер тәнкыйтьче, әйдә 20-30 еллар әдәбиятын, шагыйрьләрен, шәхесләрен язый geldi. Мин бит бөтен дөреслекне беләм дә, өйрәндем ди. Такташны өйрәндем ди, Туфанны өйрәндем ди, Гадел Кутуйны өйрәндем ди. Алар бит бигрәк пычрак яшәделәр ди. Нигә пычратырга кирәк? Безгә шунда кайтып дөреслекне эзлим дип. Нигә пычратырга кирәк? Хәсән Туфанны без мактаган, горурланып сөйләгән Хәсән Туфанны, Такташны, Гадел Кутуйларны хәзер пычратып бөтенләй җир астына күмеп куйык инде. Булды бит инде безнең шундый бер тәҗрибә. Муса Җәлилне шундай йогынтылар бик булмасын иде. Ягъни дөреслекне эзлибез дип, тормышны бөтенләй гәпсезләр. Тормыш булай да ямсыз. Эзли калсаң. Демәк, журналист кеше статья язганда, кеше турында язганда үзенең шәхси мөнәсәбәтен артка планга күчерергә тиеш. Ул шәхси мөнәсәбәт барыбер чагылыш табачак, Язу стилендә ул чагылыш таба. Субъективизм дигән әйбер бар. Аннан соң менә гомумән ул әдәбият, ул субъективизмга әлбәттә корылган. Мәсәлән, син Ризда Хәсән Туфанның бер әсәрен үзеңчә аңлыйсың, мин аны үземчә аңлыйм, башкалар башкача аңларга мөмкин. Әнә шушы әдәбиятның массаларга тәэсир итә алу, төрлечә тәэсир итә алу кеше, ул зур көчтә инде, мактанырга әйбердә. Хәзер инде социаль челтәрләргә әйләнеп кайтсак, сез сәхифә кысаларында әйттегез, Instagram миңа эш өчен кирәк дип. Шулай да менә тәфсилләбрәк сөйләгез әле, ничек итеп? Instagramны шулай ук күпләр кебек ул вакытта әле теге аңышмыйча, нәрсә модага ияреп кенә, трендка ияреп кенә ачып җибәргән идек. Ләкин бер заман карыйм, язылучылар бар инде, әлбәттә, студентлар да бар, әлеге башка эшләрдәге якыннарда көрәшчеләр дә, спортчылар да җыела башлады. Артистлар да бар, анда инде бар. Артистлар да бар. Һәм Риза беләсеңме, менә Идел журналына баш мөхәррир иттереп куйгач та, миңа бик нык ярдәм итте Instagramдагы сәхифәм. Чөнки журналга язылучылар бик аз иде. Һәм менә шунда мин көн сайын бер заман куя башладым, Идел турында сөйли башладым, ачылган мәлләрдә. Һәм мин шуның белән язылу кампаниясын Instagram аша җиңеп чыктым дип уйлыйм. Һәм инде бераз гына теге маркетинг һәм башкаларны өйрәнә башлагач, аңлый башладым, теге русларда бар бит инде личный бренд дигән әйберләр. Менә шуның нигезенә төшенә башладым һәм бүгенге көндә дә анардан файдаланам. Һәм соңрак инде, аннан соң инде өйрәнә башлагач, карыйм, Иделнең үзенең дә аккаунтын булдырдык. Бөтен социаль челтәрләрдә без хәзер күрсәтелгән. Менә күпләр элеккеге гадәт буенча әйтәләр, нәрсә инде ул журнал чыгараның нинди авырлыгы бар инде. Айга бер тапкыр чыгарасыз журнал диләр. Ярар 2 журнал синең истәделәр, ярар 2, берсе русча, берсе татарча. Ләкин шул вакытта мин аңлата башлыйм. Безнең сайтыбыз бар. Ул сайт дигән инде бер кушымта гына түгел журналга. Әлеге сайтлар безнең барысы да Роскомнадзор тарафыннан айрым матбугат чарасы булып теркәлгән. Ягъни без сайтта чыккан сайт эчендә җавап бирәбез. Һәм инде әлбәттә укучылар белән теге аудиторияны киңәйтү өчен бөтен диярлек социаль челтәрләрдә дә без урын алган, ләкин бар активлары Instagram, ВКонтакте, Одноклассники, Facebook. Бар пассивлары. Пассивлары нинди инде ул? Шул ук Twitter бик бармый инде ул татар дөньясына бик бармый. Ләкин маңа кадәр, мәсәлән, Одноклассники бездә бик пессимистик карыйлар анарга. Одноклассники бездә теге әйтәләр инде элекке классташларны эзләп кергән әбиләр, бабайлар утыра торган урын дип. Мин узган ел медиа форумда катнашкан идем. Һәм шунда сайтка керүчеләр каян керәләр? Абсолют бөтен төбәкләрдә дә Одноклассникадан керәләр икән сайтларга. Беренче урында Одноклассники тора. Шуннан соң моны өйрәнә башладым. Көннәрен утырам Одноклассники белән. Менә серләрне өйрәнә башладык. Шул нечкәлекләрне куллана башладык һәм безнең
Бүгенге көндә ВКонтакте белән Одноклассникидан керүчеләр бер дәрәҗәдәрәк. Facebook бар бит әле, анда ничек? Facebook'ta мен үзем дөресен әйткәндә, русча әйткәндә разочаровался, чөнки анда безнең мәсәлән татар дөньясын алып карасак, ул артык үсеш алмаган. Анда бер төркем утыра инде безнең акыллы башлар, бөтен татар дөньясындагы сәясәтне дә билгелиләр алар, мәдәниятне дә билгелиләр алар. Аларга бик теге җитди карамыйм үзем дөресен әйткәндә. Тик шулай да бар иде журнал. Бар, әлбәттә бар, аның төрлечә бар. Ярый, без инде хәзер. Һәм менә Instagramның зур көченә дә инандык. Ниһаять без билгеле бер санны үтәдек. Һәм инде хәзер безнең Instagramның да сайтка кереп була рәхәтләнеп сторислар, свайплар аша. Мин дөресен әйтәм, бу соңгы арада менә шу СММ өлкәсен өйрәнә башладым. Соңгы аша безнең татар телендә андый өйрәнүләр бөтенләй юк һәм өйрәтүләр дә юк. Мин инде танылган безнең блогерларга да, шул татар малайларга да, башкаларга да мөрәҗәгать итеп барыйм, нигә татарча. Аның бит нигезләре шул ук диләр. Нигезләре шул ук түгел. Һич кенә дә рус телендәге рус телле Instagram белән татар телле Instagram арасында аермалар бик күп һәм аны дөресен әйткәндә татар сергенә итеп әйтәм. Татарча исемен дигән бер проектта башта инде туды. Менә шуны әйтмәкче, нигә сез өйрәтмисез дип. Менә башта туды, фикер туды, проектның нигезләре бар. Алла бирсә. Без радиога ярар. Әйдәгез әкренләп балалар темасына күчик, яраткан кызларыгыз темасына. Хәдистә балаларыгызга юмарт булыгыз, аларны тәүфыйклы кеше итеп тәрбияләгез дигән. 2 кыз үстерәсез, шулай бит? Ничә яшьләрендә аларга хәзер? 12 яшьтә һәм 7 яшьтә. Сез аларны менә студентларга мин дус дисез, балаларыгызга, кызларыгызга сез бигрәк тә дус миңа калса, шулай бит? Әти генә түгел, якын дуста. Әлбәттә шулай. Әтилек ул чагылыш табарга мәсәлән шул тәрбия өлкәсендә, кырыслыкта чагылыш табарга мөмкин. Ләкин бит әле аның белән генә булмый, безнең тормышыбыз күп яклы, күп төрле. Дус, чөнки мен аларны яратам беренчедән. Аннан соң кечкенәдән мен аларны милли ясылыкта, милли нигездә тәрбияләргә тырыштым. Махсус шуның өчен генә безнең Казандагы иң танылган татар мәктәбенә бирдем. Татар шундагы балалар бакчасына бирдем. Шунда укыйлар. Рәхәт. Менә мин күз алдымда тора, балалар бакчасына кергәндә дә килеп керәсең, иртә таңнан безнең Госман Сәдә сүзләренә язылган "Ассаламу алейкум" җыры каршы ала, татарча мультфильмнар һәм күңелгә дә рәхәт. Күңелгә дә рәхәт. Менә алар милли мәктәптә укыйлар һәм мин моны һәрвакыт алга сырып торам инде әлбәттә. Үзләрендә дә русча сүз кыстыра башласалар да ыршып алам. Аннан соң биюгә йөри зур кызым. Без аны теге буш вакыты булмасын дип кенә биргән идек, шундыйрак максатны күз алдында тотып, ләкин үзебездә аңламыйча калдык. Артык танылган төркем булып чыкты, ул коллектив булып чыкты. Бик профессиональ дәрәҗәдәге һәм хореографлары да бик таләпчән, усал һәм менә ел сайын алар бөтен Россия күләмендәге халыкара дәрәҗәдәге конкурсларда, бәйгеләрдә катнашалар. Созвездиедә ел сайын диярлек гран-при алалар. Шушы бию нәтиҗәсендә инде күп кенә шәһәрләрне күрде зур кызым. Петербургны да, Сочида ел сайын барып торалар, Дагомайска да ел сайын барып торалар, Мәскәүгә дә бардылар, Чабаксарга да бардылар, Самарага да бардылар. Ягъни география бик киң булып чыкты. Шуның белән горурланасың. Әлбәттә, инде менә 12 яшь, инде хәзер карап торам, бераз гына үзгәреш кичерә. Менә хәзерге вакытта инде шуннан да дус булу дигән төшенчә актуаль икән. Инде рәхәтләнеп безне ул әнисе белән генә түгел, инде минем белән дә сөйләшә башлады. Мин теге педагог, психолог буларак урта тел табарга миңа бик авыр түгел, анысы шуңа күрә рәхәтләнеп сөйләшәбез. Бу инде бик теләп серләрен сөйлисез димәк. Бөтен серләрен сөйләмидер инде әлбәттә. Ансын үзе генә беләдер инде. Дөрес. Яхшы, шулай исән сау булсыннар, бәхетле булсыннар, тырыш булсыннар, әтиләре, әниләре кебек үрнәк кешеләр булып, мехрибанлы кешеләр булып үсеп җитсеннәр, Алла бирсә. Туган ягыз турында сөйләшик. Сез туган ягызны шулай ук бик рәхәтлек белән телгә аласыз. Сезнең өчен нәрсә ул туган нигез, туган йорт, туган җир? Менә туган нигез дидең дә, Риза һәм мин
Минем өчен туган нигез дигән төшенчә бик юк. Чөнки мин авылда тудым да, бер авылда тудым да, шуннан соң инде безнең әти-әниләрне күчереп иртә башлаганнар. Менә без өч туган, мәсәлән, энекәшем, сеңлегәшем, без өч авылда туганбыз. Теге минем өчен туган нигез дигән төшенчәгә караганда әти-әни нигезе дигән төшенчә күпкә кыйммәтрәк. Инде теге туган нигезне инде хәтерләмим дә дигәндәй, анда сирәк тә кайтабыз дигәндәй, ул әти-әниләрнең нигезе, нәкъ менә шул әти-әни нигезе дигән төшенчә минем өчен кыйммәт. Әлбәттә, Гафу итегез, бу нәрсә белән бәйле булган күченеп йөрү? Аларның менә һөнәрләре шул белән? һөнәрләре белән күчереп беткәннәр инде шулай. Әтине күчереп беткәннәр, ул вакытта бит теге распределение, теге сымансы булган, нәкъ менә шундый 20-гә килеп эләккәннәр инде алар. Һәм мин шушы менә 20-гә килеп эләккәннәрдә декабристларча әти артыннан йөрүче әнине әле дә менә хөрмәт итәм. Ул бит күпме түземлек кирәк, күпме сабырлык кирәк. Балаларың эртә чыгып кит, анда баштан әтине мәсәлән үзе генә тегендә тора, ансы да билгеле бер мәш әнине шуның өчен бик нык хөрмәт итәм, сокланам анарга. Хәрби Сабырлыгына. Әлбәттә, нәкъ шундый. Еш кайтып булмаса да, кайтырга тырышам. Мин дә үземә теге план максатлар билгеләгәндә елга минем ул язылып куйган, айына 2 тапкыр кайтырга диелгән. Кайтам, чөнки әти-әниләр исән сау, Аллага шөкер, аларның хәлләрен белеп торырга кирәк, аларны булышырга кирәк, ярдәм итәргә кирәк. Һәм менә шунысы да бар бит инде, үзең инде хәзер 40-ка җитсәм дә, син алар өчен һаман яшь бала кебек. Алар һаман шулай кайгыртып торалар синең өчен, борчылып торалар. Менә ул Инстаграмның начар ягы да бар инде. Әлбәттә, алар анда кергәннәр, карап баралар синең. Күзәтеп торабыз. Сторисыңны да күрсәтеп баралар, карап баралар, лентаңны да күзәтеп баралар. Әле бит ул Инстаграмда теге тормышның төрле шартлары була, килеп елмаеп кына йөрмисең бит инде анда. Борчылган шартларың да килеп керә, күзләреңдә моңсулык булган шартлар да килеп керә. И борчыла башлыйлар инде. Ни булды улым? Шалтырата, ни булды? Ни эшләп? Ничә температураң ничә? Ашадыңмы? Инде әнине кай вакыт блокировать итәсе килеп китә кай вакыт. Шуларны күрмәсен өчен генә. Шулай озак еллар тагы сезнең өчен борчылып яшәсеннәр иде. Кызларыгыз озак еллар дәватиле булып яшәсеннәр, Алла бирсә. Сезгә хезмәтегездә уңышлар телибез, Радик абый. Бүген килгәнегез өчен бик зур рәхмәт. Идел журналы чәчәк атсын, язылучылары артсын, Алла бирсә. Рәхмәт, исән сау булыгыз. Рәхмәт. Тагын бер тапкыр менә әйтәм. Синең кебек студентларыма сокланам, яратам, сагынабыз. Барыбызга да уңышлар насыйп булсын, бергә яшәргә язсын шулай. Амин. Бик зур рәхмәт. Без дә рәхмәт хисләре белән генә искә алабыз. Барлык укытучыларыбызның сезне дә, Радик абый, рәхмәт сезгә биргән белемнәрегез өчен. Хөрмәтле тамашачылар, бүген студиябызда кунакта журналист, Идел журналының баш мөхәррире Радик Сабиров булды. Исән сау булыгыз, Хозур ТВда калыгыз.